Якшембе кеше Qozon вокзалы. Әлеге поезда туган җирләреннән күченергә мәҗбүр булган 486 кеше. Шуларның 112-се балалар. Аларны волонтерлар, социаль хезмәткәрләр, психолог, табиблар, коткаручылар каршы ала. Спасибо огромное. Бу гаилә Мариупольдән бер нәрсәсез калдык диләр. Ровно месяц мы как без квартиры. Йортсыз калуыбызга инде бер ай. Фатирны яндырдылар, җимерделәр. Бөтен булган нәрсәбез шушы сумкабызда. Аның да әле яртысын башка кешеләр бирде. И то половину нам люди дали, одеться, покушать. Я даже не знаю, что сказать. Ой. Спасибо огромное вам. Qozonda алар өчен борчылып торучы туганнары бар. Күрешү көне җиткәнгә әле ышана да алмыйлар. Икенче поездда килүчеләрнең күбесе Мариупольдән. Юл узын була, аңа кадәр да айга сузылган тынычсыз көннәр һәм төннәр, арганлыклары сизелә. Исән-имин булуларына шатланалар, әмма андагы хәлләрне тыныч кына сөйли алмыйлар. Ужас там, ужас. Там разрушены все дома. Ну все разрушили, все, что было, все разрушили. Кутышкыш барысын да җимерделәр. Украина армиясе эшләде моны. Азов батальоны. Аларга халыкны үтерергә, шәһәрне җимерергә кушканнар. Именно Азов. Им приказывали убивать мирное население, разрушать весь город. У нас дом разбит полностью. Безнең йорт бөтенләй җимерелде. Җимерекләр астында калып күршеләребез үлде. Кайберсе иләреннән чыкмады да. А некоторые не успели. Ну, со мной соседка, она вышла за водой, а в это время удар. И ее муж там, наверное, под завалами остался. Основная часть людей, наверное, все-таки пожилые люди. Килүчеләрнең күбесе өлкәннәр, әниләр, балалар, иратлар әзрәк. Без аларны каршы алабыз, автобуска кадәр озатабыз, булышабыз, аңлатабыз. Алар безгә рәхмәт әйтәләр. Әби байлар озата барган арада да үзләренең ниләр кичергәнен сөйләп ала. Вероника, Славик. Күбесенә подвалларда яшәргә туры килә, ашарга, эчәргә булмый, киемнәреннән кала берни дә юк. Кайберләре йорт хайваннарын үзләре белән алган. Бу гаилә 3 песиен калдырмаган. Здесь двое, здесь третий. Здесь третий. Тайсон и Тимофей. Это Тайсон, а черный Тимофей. Всего трое. Все, что осталось от двухкомнатной квартиры в Мариуполе. Загрузкой. Араларында мөмкинлеге шиклеләр, авырулар, яралылар бар. 5 кешене туры хастаханәгә алып киттеләр. все пункты снабжены. Килүчеләрне каршы алырга барысы да әзер иде. Кайнар ризык, шәхси гигиена әйберләре, кайберләрнең киемнәре дә юк, аларга да кирәк-ярак әзерләнгән. Бу юлы килүчеләр Ливадия шифаханәсе, Кварт кунакханәсенә, шулай ук бер хостелга җибәрелә. Хөкүмәт карары буенча без 1020 кешене кабул итәргә тиеш идек. 2 поезд белән 1000-гә якын кеше килде. Алдан хәбәр ителгәнчә, күченергә мәҗбүр булучыларга эшкә урнаштыруда ярдәм күрсәтеләчәк, балалар мәктәп, бакчаларга билгеләнәчәк. Гөлнас Сайфетдинова, Яңа Гасыр каналы.